Ул менә гади генә итеп аңлатканда образлы фикерләү. Аның нигезендә образлы фикерләү. Образ, метафоралар белән эш итү. Әгәр дә без образлы фикерли белмибез икән, дөньяга үзебезнең күздән, үзебезнең күңел белән карый белмибез икән, менә шигърият өлкәсендә ниндидер казанышларга ирешү бик тә авыр, әлбәттә. Әгәр дә без менә шушы образлы фикерләү өлкәсендә үзебезнең стилебезне таба алмыйбыз икән, безнең язганыбыз ул гомуми сүз сөйләүгә сүзләр җыелмасын кәгазьгә төшерүгә генә кайтып калачак. Чөнки бик күп тапкыр авторлар тарафыннан кабатланган фикерләрне кәгазьгә төшереп, аны шигырь дип тәкъдим итү ул бердә кызык түгел. Тел белән эш итү, тел. Әдәбият ул гомумән телгә бәйлелек сәнгате. Тел безнең төп коралыбыз. Әгәр дә без чыннан да тел белән эш итә белмибез икән, без үзебез дә гомер буе интегәчәкбез һәм башкаларны да интектерәчәкбез. Әгәр дә без тел серләренә төшенә алмыйбыз икән, тел нечкәлекләрен, телне тою ул бик зур хикмәт, бик зур нигъмәт дип әйтәсем килә. Гомумән язучы, шагыйрь кешенең асылы, минемчә, менә бу бик күп дәрәҗәдә менә телгә бәйлелек. Чөнки телгә бәйле рәвештә шагыйрьнең үз стиле формалаша, аның үзенең йөзе күзаллана башлый. Шигырьдә теге образлылык, шигырьдә бер метафора юк икән, менә мин үзем күз алдына китерәм, шигырьнең төбендә бер метафора ятарга тиеш. Һәрбер шигырьнең төбендә бер метафора ятарга тиеш. Шигырьне язу өчен генә язарга кирәкми. Менә мин иртә белән бүген тордым, бүген миңа шигырь язарга кирәк, андый план куярга кирәкми. Һәм мин нәрсә күрдем, теләсә нәрсә турында мин шигырь язалам, дип алай язарга кирәкми. Әгәр дә синең күңелеңдә менә бер төбендә бер метафора яткан, үзенең композициясе күз алдына килгән, башы ахыры менә шушындый шигырь күзалламаса, минемчә теге теләсә нәрсә күргән әйберләрне теге планны үтәү өчен генә конвейер тиктормасын өчен генә кәгазьгә төшерергә кирәкми. Ул шигырь ул конкрет, тәгаен әйбер булырга тиеш. Ул организм. Шуңа күрә бер шигырьдә бик күп әйберләр турында сөйләргә кирәкми. Бик күп әйберләр турында. Ул менә муенса кебек, менә җепкә мәрҗәннәр тезелә бит. Шуның кебек бик камил муенса рәвешендә күзалланырга тиеш ул. Аның үзенең композициясе булырга тиеш. Башы ахыры һәм төбендә бер метафора ятарга тиеш, һәм бер хикмәт ятарга тиеш. Хикмәт. Һәм ул үзенең образлары белән сине сискәндереп тә җибәрергә тиеш. Синең күңелеңне теге сәнсип алырга тиеш. Әйткән белән Тукай теге динахәлләренә. Әгәр дә сез вагаз укыйсыз икән, әгәр дә сез халыкны йокысыннан уятып, менә сез үзегезнең вагаз сүзләрегез белән аның тәнен симердәтеп алмыйсыз икән, сез бу эшкә алынмагыз дигән Тукай әйткән, әле безнең динахәлләренә. Менә шуңа күрә бер шигырьдә теләсә нәрсә турында үзеңнең белгәнеңә сибәргә тырышырга ярамый. Һәм бик нык игътибар итәргә кирәк, әлбәттә, поэтикага. Поэтикага, югары сәнгать әсәрләренең критерийларына, югары планкага кайвакыт битараф карыйбыз, алай ярамый. Образлы фикерләү җәһәтеннән дә, метафорлар, тел җәһәтеннән дә һәрвакытта камилләшү юлында булырга кирәк. Һәр даим үсәргә тиеш. Шигырьдән шигырьгә үсәргә тиеш.
Менә сабый бала үсә бит, шуның кебек. Аның шөгыльләре арта. Сез дә үсә барырга тиешсез шигырьдән шигырьгә.